Алдагы сәләмебез шулай ук яңа зимница авылына аша. Бүген 12 апрель көнне үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бакиева Мәрьям Алимҗан кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Мөнирә Юсуповна, тормыш иптәше Иршат Калимуллович, балалары Гөлшат, Айрат, сеңлесе Рәшидә Алимҗановна, тормыш иптәше Рушан Мөхәммәтҗанович, балалары Ринат, ханигәшләре Наилә Калимулловна, тормыш иптәше Фәрит Мөдәррисович, балалары белән, Румия Калимулловна, тормыш иптәше Рәфат Җәннәтханович, балалары белән, каенагасы Наил Җиганшевич, тормыш иптәше Гөлнур Камиловна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген тормыш көндәлегенә 2 бишле бердән газиз кешебезгә куела. Шиксез ул бу билгеләргә лаек. Әлеге дөньяда ул гомер сукмаган матур килеш, ягымлы бала, тугрылыклы, яраткан һәм яратылган хатын, гаилә учагын саклаучы һәм җанын да изеп бирергә хәзер булган олы хәрефтән әни, киң күңелле кардәш һәм дус буларак уза. Бар гомерен гаиләсенә багышлап, ул җанын, назын, хәлен һәм мәхәббәтен кызганмыйча яшәп килә. Гомере буе кайнана-кайната белән яшәп, аларны тәрбияләп, матур килеш соңгы юлга да озатучы мәрхәмәтле килен дә әле өстәвенә ул. Яраткан, кадерле хатыным, бүген сиңа 55 яшь тула диләр. Шуның яртысыннан күбесен без бергә кулга-кул тотынып матур атлап киләбез. Шушы дәвердә тормышыбызны бизәгән улыбыз һәм кызыбыз тудылар. Алар да үз ширатыннан безне бәхетле итеп үсеп җитеп өлгерделәр. Ә ул соң үзе бәхет түгелмени? Акыллым, мин бүген юбилеең көнендә сине нык яратуым турында кабатлыйм. Киләчәктә дә, тигезлектә, бәхеткә күмелеп гомер итик. Гомере буе җанын, тәнен, хәлен, сөюен, вакытын безнең өчен кызганмый яшәгән фәрештәбезнең бүген 2 бишлеле юбилее. Ышанып та җитә алмыйбыз. Бәйрәмең көнендә җилдәй синең яннарыңа очып барып, салкын яз башында назлап аласы килә. Ләкин безнең аеруча яратуыбызны син барыбер белеп һәм сизеп яши торгансыңдыр. Кадерлебез, бер елмаеп алып, безнең җаныбызны тынычлата аласың. Әгәр күңелебездә моң-зар булса, киңәшеңне биреп юатасың. Туры юл күрсәтеп, алга атларга көч бирәсең. Юбилеең белән котлап, кояштай озын гомер телибез. Һаман да без дип янып яшәгән өчен рәхмәт җаныбыз. Ләкин әзрак үзең өчен дә яшәр вакыт калдыр. Гомерләрнең кадерләрен белеп яшәсәң иде. Әниебезне бәйрәм белән котларга вакыт килде. Ул безнеке бриллиант сыман, эче, тышы ялтырый, балалары өчен һаман җанын биреп калтырый. Кызы белән сөйгән улын үстереп кеше итте, сизмәде дә, мәшәкатьтә гомер көзләре җитте. Карыйбыз да, ышанмыйбыз, бик яшьсең күренәсең. Балаларыңны күргәчтән бигрәкләр сөенәсең. Котлыйбыз юбилей белән, изге теләк телибез, әле ярый бу дөньяда әниебез бар дибез. Кадерле апабыз, гадәткә кереп китте инде күптән синең матур бәйрәмеңне бергә каршыларга. Бу көнне һәммәсе дә сиңа үз теләкләрен җиткерә. Әлбәттә, без дә читтә кала алмыйбыз. Чөнки син безнең өчен иң кадерле һәм иң якын кешебез. Сөеклебез, алтыннар артыннан, кайдадыр куйган маллар артыннан син бер кайчан да җитәргә ахталып яшәмисең. Син барына бәрәкәт дип, аздан да тәм табып яшәргә безне дә өндисең. Шуңа күрә бүген без сиңа Аллаһ Тәгалә биргән саулыгың артмаса да иң мөһиме кимемәсен дип телибез. Уңганлыгың, сабырлыгың, акыл, тәҗрибә тулы булган тормышыңда хәзер инде ләззәтләнеп яши торган вакытың җитте. Тормыш иптәшең белән бергә балаларыгызның бәхетенә куанып яшәгез. Рәхмәт гел безгә ярдәм итеп яшәгәнегез өчен. Теләгебез аз түгел лә, нидер җитми шикелле. Синең бәйрәмеңдә ялгыз калуларың икеле. Ирең янда, балаларың сагынышып яшиләр. Туганнарың эш пошарга һич кенә дә бирмиләр. Биек таулар артларында зәңгәр томан таралган. Туган көнең хөрмәтенә кыш бүген артта калган. Сайрагандай булды кебек язгы көндә сандугач. Бу без килдек кунакка дип. Әйдә җаным, ишек ач. Утырышып чәй эчәргә теләкләрне җиткерик. Сиңа иң күркәм бүләкләр бу бәйрәмгә китерик. Хөрмәтле Мәрьям Алимҗановна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны да бүләк итеп кабул итегез.
yanımda